Аурғазы районының Талбады ауылында 9-нчы мәртәбә Бөтә республика шәҗәрә байрамы үтте. Тарихи этнографик йыйын буларак, был сарага ентекле әзерлек берничә ел дәвам итә һәм гомумән бер касанда туктамай. Şəcərə tüdükçülərə urmancılardan sələm, Əssəlamə aleykum də və aleykum əssələm. Yetişən ansambili biz urmancı avulundan, Çəkmələrdə bağlayırız yetişən yonduzulay. Hay yaparız! Яктан гына түгел, фәнни яктан да әзерлек булды. Чөнки иң башта катнашучылар үзләренең шәҗәрәдән төзеп, үзләренең 100 ел элек үткән хугышта катнашучы ата-бабаларының шәҗәрәһен төзеп, уларның тарихын өйрәнеп, касан ниндәй вакытта хугышта катнашкан, ниндәйрәк званиялар алган һәм төрле мәгълүматлар йып, үзләренең шәҗәрәләрен төзергә тиеш ине. Башкортостанда шәҗәрә төзү зур абруйлы хөкүмәт эше һаналһа ла, шәҗәрә төзүчеләр һирәк осрай. Авыл шәҗәрәләре арасында Салават районы Урмансы авылының ел язмаһы республика күргәзмәһенә куелды. Ул Салават Юлаевтан 1 яшькә олы булган һәм уның дусы булган, көрәшергә өйрәткән дип шундай мәгълүматлар бар инде. Салават Юлаев Тәкәй авылыннан безнең Урмансы авылына кунакка килеп йөргәндәр, бик егетләр, малайлар, үсмерләр көрәш оештырып, шунда көрәш Мырдаш Улатаев уны көрәшергә, башкорт көрәшен өйрәткән дип. И тагы бер риваять бар, Тайшан дигән 70 яшьлек карт, Салават Юлаев бар малайларда еңеп чыккан егетләрдә 70 яшьлек карт сыгып, Салават Юлаевты еңгән дигән шундай мәгълүмат. Ул Салават Юлаев карт кешенең кыймагандыр инде, шуны шулай дип уйлыйм. Һәр башкорт үзенең шәҗәрәһен яхшы белергә тиеш дигән юла борындан яшәп килгән. Шул ук вакытта һәр кем дә шәҗәрә төзүгә тотына алмаган. Бүген дә шәҗәрә төзүчеләр бик һирәк. Шәҗәрәсебез безнең Рифат Мирхайдаров Мәүлүтян улы. Урмансы авылына килеп чыккан кем балалары бөтә тарихын язып, архивлардан берничә ел йөреп, безнең авылның баштан аяк бөтә тарихын чыгарды. 1914 елга хугышка арналган безнең ветерандарды табып чыгып, менә шулар 74 кеше катнашкан икән, без дә белмәйник. Һәм 2 ел элек инде аның көче менән 1912 елга хугышта катнашкандарга бер обелисктар астык. Шәҗәрәчеләр үзләренең генә түгел, бөтә авылының, районының, төбәгенең тарихын төзүгә лә тотына. Туган авылым Урмансының тарихын өйрәнәм. Бик данлыклы кешеләрне ачыкланым. Мәсәлән, 1912 елгы ватан сугышында безнең авылдашлар бик күп катнашкандар. Улар Исаул, Сотник, Харунжи дәрәҗәсенә җитеп, һәм Биктимир Акбалтин 3-нче дәрәҗә изге Анна ордены белән наградланган. Шулай ук Беренче дөнья сугышындагы 1917 елгы перепис буенча 74 авылдашымның онда катнашканын белдем. Һәм авылдашыбыз Карим Зариповтың көмеш медаль за усердие дигән медаль белән бүләкләнгәнен ачыкланам. Шулай ук туган авылымның тарихын өйрәнгән вакытта үземнең нәселдәге бик данлыклы укытучылар, мугаллимнәр династия икән ачыкланам. 1959 елгы переписта Рахматулла минем улатаем 4-нче Рахматулла Мырдашев, уның тарафында указлы мулла, имам һәм мөдәррис, ягъни мәдрәсәнең олы укытучысы дип аталган. 3-нче бу улатаем Габайдулла тарафында, Габайдулла. Ул мәзин вазифасын башкара һәм шулай ук башкортлардан укытучысы дигән шундый мәгълүмат таптым. И безнең укытучылар династияһы 2 елга якынлашып килгәнен белдем. Республика шәҗәрә байрамының тантаналы кисәһен Аурғазы районы Морадым авылыннан килгән шәҗәрә башланы. Тарихи тамырлары буаттар төпкеленә тоташкан Вәлитовтар нәселеннән Иншар Юлай улы Вәлитов үзенең руы хакында бик бай материал туплаган. Вәлитов һәм уның бүләләре Муртаза Вәлитов менән Заһирулла Вәлиуллин
Birinci Dünya Hukuşunda katlaşkan Murtaza Babay Velitov turanında məlumat var. Şu birinci Dünya Hukuşlarının biten imen eğlenip kayta hem avulda işlep yürüyünde 1930 yılda Kırgızстан'a başvuruna halk düşmanı deyip 5 yılga türmege adatalar hem ondan da Allah'a şükür kayta hem 1941 yılda indi o büyük vatan hoşunda gider hem üstünde 1945 yılda haberimiz yok. Onun babaları, onun neslinin devam etmesinden Allah'a şükür dediğin Allah'ta var. Bik terän itip, hükmetgeli itip tödülgen şejereler, şuğa göre ularga baha bergende bizge elbette hatta bähesleşergele tura geldi. Köpgene şejereler şunu hemen kuandıra, ular arxiv dokumentlary negizinde tödülgen. Burungu kirillitsalaga dokumentlar, reviziya materialdары, şulay uq ауылдардағы указлы муллалар төдеп барған ғәрәп язмасындағы кулязма сығанақтарды файдаланғандар. Краснокам районунан килгән Риф Рәхәбәртдин улы Гыйлмәтов Гәрәевтәр нәселенең шәҗәрәһен тезгән. Үзе урман Гәрәй ырыуы башкорты булган Риф Гыйлмәтов ырыу шәҗәрәһен төзүде 1902 елларда башлай. Өфө һәм Мәскәү архивтарында эзләнә. Татарстанның Минзәлә, Актаныш яктарында ырыу тамырларын таба. Балаларымның тарихын белү бик масур ни булды, галәт булды. Беренче мәртәбә мин әтинең шабата ясай торган шөшлесе калган. Шул шөшнең сабында тамга бар иде. Бу шабата ясарга. Бу бит башкортларның яугирләре генә булмаган, җирдә дә эшләгәннәр. Сабан сөрергә кирәк. Сабанны бит итек киеп кенә сөреп булмай. Шуңа шабата ясап кигәннәр. Бу нинди тамга микән миәсә. Шуннан соң Дмитрий Соколовның китабы бар икән. Башкирский там дигән. Шул китапны эзләп киттем мин Уфага барып, Уфага имени Крупская ул чагында библиотека Ахмед Балезинең Киндулаев исемле. Шуннан ул китапны карап таптым мин. Оказывается, башка тамгалар булып чыкты. Шуннан киткәндә минем Казакстанда бу 1980 елларда иде. Ул чагында мин сорап, аннан соң киттем Мәскәүгә бардым. Анда архив бар, древних российский архив древних актов дип атала. Большая Пироговка урамында 17 йорт. Шунда бардым. Анда Меттем Остин Сакинның фондында карап, үзебезнең авыл тарихында шунда кызыксына башладым бит инде. Безнең авыл Улусу дип аталган икән. Улусу. Ул 1913 елларда янган. Шуннан соң инде икенче ергә күчеп утырган. Менә хәзер Яңа Актаныш дип атала. Минзәлә уезыннан күчеп утырганнар. Халыклар Актаныш баш авыл. Анда Актаныш районының Актаныштан ярак түгел авыл. Шул авылда күчеп бу исемне кушканнар безнең авылга. Оларда тамга шулаймы? Безнең тамга шулай. Аннан та Әүрнә дигән тамга бар анда теге. Кыргызларның. Алар бар. Димәк, ырыугыз? Безнең ырыу Гәрәй ырыуы. Актанышлар да үз ягында да Гәрәйләрме? Бар анда. 23 авыл бар анда Актаныш районында. Гәрәй ырыуы. Башкортлар шулар катыш. Бүгенге шәҗәрәләрнең архив материалларына нигезләнгән булуы мотлак. Шулай ук ырыу һәм авыл гаилә исендәге буындан буынга тапшырылган монаяттар, документлар, комарткылар, фотографиялар, кулъязмалар, истәлектәр зур роль уйный һәм шәҗәрәләрне тулыландыра. 6 елда үткән шәҗәрә бәйрәмендә безнең бәйрәмгә Байдавлетов килде бит инде, Рафаил агай Байдавлетов. Бик зурлай, бик матур итеп үткәнде. Бу шәҗәрәдә Рифави төп рольдә алып барды бит инде. 7 буын нәселләрен күрсәтелде бу шәҗәрәдә. Икенче шәҗәрәбез бик зурлап 2009 елда булды. Анда да бик зурлап, бик бүтән авыл шәҗәрәсе булды анда. Бер генә гаиләнең түгел. Анда 5 тирмә кырып, бик зурлап үткәрдек инде. Әле бу шәҗәрәгә әзерләнеп яткан чакта безнең Краснокам районында яңа 2 китапка презентация булды. Беренче
История башкирских родов китабының бірінші тобы біздің районның яңа руы башқұртларына бағышланған еді. Әміне өткен атнадағына Гәрей руына бағышланған презентация өтті. Бұл китапта біздің Оқтанышбаш ауылының шәжірәсі тулысынша берілген. Бүтін ауыл шәжірәсі. Шунысы қызықлы. Біздің Оқтанышбаш ауылында бүтін халық бір-бірсі белән туғаннар. Дәулетбай, Күшәрбай, Тимербай, Сантимер, Айтуған, Яқшығыл, Иләжеттен, Елметтен, әзен юлла, Жуман тарихларға, Русаны тарта мені түрлі тарафларда, келешегім, балаларым. Авырғазыла үткән республика шәҗәрә байрамы һәр кеше өчен үз тамырларын белү, һәр заманда ла мөһим һәм фәһемле булуын раслана. İhtibар kerak, hükümet, Respublika hükümeti tarafından. İhtibar kerak, tergis küs kerak. Sen ki özümüzün gururlukta, özümüzün batırlıkta yaşırıp yatkırabı. Neden Sovet vlası sıkkan ısırda, buna hülab ettim bit. Şahkaydar Ulatay 914 yılda birinci dünya hüvüşünde hüvüşkan. Şunun milli harekatke katışkan. Milli harekatta katlaşkan için dur ilerlewlerge dusar bular. Башкорт дворяндар музейі барлыққа келдірһәк, ол біздің милләтебез өчен бик тә зур эш булыр инде. Башкорттарда яугирләр дә бар, төрле тармакта эшләгән, танылыклар тапкан милләттәшләребез бар. Безнең башкорт халкында дворяндар да әз түгел. Шәҗәрә төзү безнең Башкортстанда халыкты берләштерүче, белемле итүче тарихи мәдәни күренеш.